И рады зашить мои алманы. Буга, перекармливать Чаваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнсез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тел тапшыруын қарайсыз. Әлігі тапшыру туған телләрнең матурлыгы, әхәңе, байлыгы хакында. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина бүгенге программаның темасы Төрки телләр гаиләсе һәм аларның Татарстан халыклары телләренә йогынтысы. Татарстан күп милләтле республика. Биредә барлыгы 8 төрле милләт вәкиле яши. Татарлар, руслар, чуашлар, удмуртлар, украиннар, мордвалар, морыйлар һәм башкортлар. Республика халкының 45,3%-ын татарлар тәшкил итә. Югарыда аталган милләтләрдән татарлар, чуашлар һәм башкортлар төрки телләр гаиләсенә керә. Бүгенге темабызда төрки телләр аларның үзенчәлекләре, охшаш һәм аермалы яклары, кулланылыш мәйданнары хакында. Төрки телләр гаиләсе 35 законлаштырылган телдән тора. Әлеге телләрдә якынча 200 миллион кеше сөйләшә. Төрки телләр территориаль яктан Көнчыгыш Европа, Үзәк һәм Төньяк Азияның шактый киң мәйданына, Балканнан Бөек Кытай диварына һәм Үзәк Ираннан Төньяк Боз океанына кадәр сузылган. Төрки телләрдә сөйләшүче дәүләтләр: Төркия, Россия, Азербайҗан, Төньяк Кипр, Казакъстан, Кыргызстан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Кытай, Иран, Әфганстан, Ирак, Болгария, Босния, Герцеговина, Греция, Румыния, Литва. Төрки телләр Алтай телләре гаиләсен булдыручы тугандаш телләр төркеме. Алар фонология, морфология, синтаксис ягыннан бер-берләренә шактый охшаш, әмма чуаш, халач һәм саха телләре башкалардан аерылып тора. Заман төрки халыклары язуда кириллица, латин һәм гарәп алфавитын куллана. Әйткәнебезчә, төрки телләрнең охшаш яклары булса да, алар шактый төрле. Килеп чыгышлары ягыннан алар төрле төркемнәргә бүленә. Әлеге төркемнәр үз эчендә шулай ук вак төркемчекләргә таркала. Телләр лингвистик, тарихи һәм географик үзенчәлекләреннән чыгып, Көньяк-Көнбатыш, Төньяк-Көнбатыш, Төньяк-Көнчыгыш төркемнәренә классификацияләнә. Чуаши һәм халай айрым тармак барлыкка китерә. Төньяк-Көнбатыш яки Кыпчак тармагы 3 төркемнән тора. Көньяк Кыпчак төркеме, Төньяк Кыпчак төркеме, Көнбатыш Кыпчак төркеме. Көньяк-Көнчыгыш яки Уйгыр Чагатай тармагы 2 төркемнән тора. Көньяк төркем, Көнчыгыш төркем. Төньяк-Көнчыгыш яки Сибир тармагы 2 төркемнән тора. Төньяк Сибир төркеме, Көньяк Сибир төркеме. Татарстанда төрки телләр гаиләсенә кергән 3 милләт бар. Татарлар, башкортлар һәм чуашлар. Татар һәм башкорт телләре Кыпчак телләр төркеменә карый. Чуаш теле аерым тармак хасыл итеп болгар телләр төркеменә кертелә. Бөтен төрки телләр дә борынгы төрки телдән килеп чыккан. 7-15 гасырларда барлык төрки халыклар да бер телдә сөйләшкән. Шуңа бүгенге көндә дә әлеге халыкларның телләрендә уртак һәм охшаш сүзләр шактый. Нигездә саннар, кайбер хайваннар, чәчәкләр, хәрәкәтне белдерүче сүзләр, кайбер сыйфатлар охшаган. Мәсәлән, аю сүзе. Статистик мәгълүматлар буенча төрки телле халыкларның 43%-ын төрекләр тәшкил итә. Барлыгы 70 миллион кеше. Икенче урында Азербайҗаннар 15%, 25 миллион кеше. Алга таба үзбәкләр 14%, 23,5 миллион кеше. Дүртенче урында казахлар 7%, 12 миллион кеше. Уйгырлар 6%, 10 миллион кеше. Төркмәннәр 4%, 6 миллион кеше. Татарлар 3%, 5,5 миллион кеше. Кыргызлар 2%, 3,5 миллион кеше. Бүген без татар һәм төрек телен чагыштырып карарга булдык. Төркиягә барган татарлар төрекләрне аңлыймы? Татар теле белән төрек теле үзара ни дәрәҗәдә охшаш? Белгеч фикерен тыңлыйк. Менә шушы төрки телләр гаиләсен әгәр дә шуннан башлап карасак, гомумән нәрсәсе белән аерыла алар шушы гаилә структурасы эчендә. Алар икесе ике төрле группага керәләр. Менә гаиләләре бер төрки телләр гаиләсе. Группалары аерым. Шуңа күрә менә шуннан башлап ук күренә аларның базаларының төрле икәнлеге.
Әгәр дә безнең татар теле керә икән Кыпчак группасына, ул менә күбрәк Сибир татарлары, аннан соң үзбәкләр, казах теленә якын инде. Әлбәттә, башкортлар иң якын безгә. Һәм менә без ул телләр белән безнең охшашлыгыбыз күбрәк. Базыбыз инде төрек телен карасак, төрек теле керә агуз телләре группасына. Ул Азербайҗан, Төркмән, Кырым татарлары теленә күпкә якынрак. Шуңа күрә менә әгәр дә якынлыкны карасаң, кайсы телгә күпкә якын дип. Безнең теге әзрәк бу бер гаилә эчендә бераз поляррак без, төрле группаларга керәбез. Ләкин менә галимнәр әйтүенчә, безнең менә әгәр дә тел базасын карасак, инде 50% безнең охшаш. Нәрсәдә ул охшашлык? Бик күп менә гарәп алынмалары бар бит инде, һәм татар телендә дә, һәм төрек телендә дә. Менә ул безнең уртак бер базабыз һәм уртак төрек тамырлы сүзләр шулай ук менә очрый. Ул гомум көнкүрештә очрый торган ниндидер менә ашау, эчү, табигать сүзләре менә гел шуларга барып тоташа. Анда да әлбәттә аермалар бар, ләкин күбесенчә менә әгәр дә карый башласаң, ул шул сүзләр, мәсәлән, диңгез, дениз, болыт, булут, яңгыр, ямур, яисә анда ашамлыкларга килсәк, икмәк, әкмәк, туз, туз. Менә теге инде әз генә хәреф аермалыклары бар яңгырашта, ләкин без аны аңлыйбыз, шушы бөрек сүз икәнлеген. Әлбәттә соннар, мин үземнең әнием Төркиягә баргачтым, күп сүзләрне аңламаса да, Төркиядә бит инде сәүдәгәрлек, базар тормышы бик каты кайный. Сатулашканда бер-берсен бик яхшы аңлый, татар һәм төрек кешеләре. Чөнки соннар шул ук төшерә башлаганда 60, 50, 40 теге бөрек сүзләр, әз генә, бик әз яңгырашта аерма. Менә әз генә теге колак тәҗрибәсе кирәк дибез инде без. Ул сүзләр бик охшаш, ләкин күбрәк тыңлап, күбрәк аралашсаң, сине бу колакның сизгерлеге, тел сизгерлеге арта һәм менә бу үзгәрешләрне ота башлыйсың. Шуңа күрә безнең өчен ул менә бер дәрәҗәдә гел төрек телен һәм татар телен куллангачтан бүрек төсле кебек. Теге ул мөхиттән аерым торган татарлар бүрек булса да тамырлары, әлбәттә әз генә теге аермалык бар инде. Аннан соң шундый бер тагын бар. Төркиядә бит инде Ататürk килеп, Мустафа Кемаль шактый зур революция ясый һәм ул бик зур революция ясый тел ягыннан. Алар латин алфавитына күчәләр һәм ул реформа кертә. Менә Осман империясе вакытында бик күп бит инде була фарсы һәм гарәп алынмалары. Якынча 70%-ны тәшкил итә торган булалар. Менә 19-нчы гасырда төрек теленең 70%-ы ул гарәп һәм фарсы теленнән алынмалар була. Шуңа күрә ул аларны максималь рәвештә чистартып, ТДК дигән шундый бер оешма барлыкка китерә, Түрк дил курумы, төрек теле оешмасы. Һәм бу оешманың төп максаты була чистарту. Шуңа күрә дә менә әгәр дә 19-нчы гасырны алып караганда безнең телләр күпкә якынрак булса, үзебезнең шушы төрки тамырлар һәм үзара бергә гарәптән алынган алынмаларны бергә алып караганда тел күпкә якынрак булса, инде 20-нчы гасырда алар шактый чистарталар телне шушы алынмалардан һәм менә 20-нчы гасырда шактый ерагая дип әйтер идем мин. Татар һәм төрек теле. Гәрчә базалары, фундаментлары уртак булса да. Мәсәлән, тагын бер үрнәк китереп була. Алар шушы гарәп һәм фарсы алынмаларын чистартудан тыш, әле бит менә яңа барлыкка килгән ниндидер әйберләр дә керә телгә. Мәсәлән, шул компьютер. Ул бик күп дөньяның бик күп телендә менә шушы компьютер буларак бара. Төрекләр аны үзгәртәләр Билгисаяр дип. Татарларда шулай ук санак дигән сүз бар. Аларның менә шулай ук әгәр дә төбенә төшеп карасаң, сүзе охшаш, менә санау сүзе. Саймак ул санау дигән сүз. Ләкин алар тагын эшләгәннәр билги дигән сүзне. Билги ул информация буларак бара. Ягъни информацияны санау, считывание информации. Ләкин шулай да әгәр дә татардан кинәт кенә сорасаң, нәрсә ул Билгисаяр дип,
шул ук мизгелендә аңлау бик кыен. Шуңа күрә ниндидер бер тел, лингвистик бер сизгерлек, интуиция дибез инде без. Ияләшү кирәк һәм тәҗрибә кирәк. Менә гел ишетеп торып, гел шушыны анализлау булган очракта, аңлыйбыз. Кинәт кенә бер Татарстанда яшәп яткан кешене Төркиягә ташласаң, мизгелендә аңламаска да мөмкин. Димәк, татар теле белән төрек теле үзара охшаган кебек тоелса да, гади сөйләм вакытында әлеге ике милләт вәкиле бер-берләрен якынча гына аңлаячак. Әмма татарларга, русларга караганда төрек телен өйрәнүе барыбер җиңелрәк. Татар һәм төрек телләрендә кайбер сүзләрне чагыштырып карыйк. Татарларның исәнмесез дип исәнләшүен төрекләр аңламаячак. Чөнки алар мәрхәбә дип исәнләшә. Тик ике тел эчендә уртак булган сәлам сүзе бар. Татарларның рәхим итегез дип каршы алуында төрекләр аңлап бетермәс. Алар кунакларны хуш килдегез дип каршы ала. Хуш килдегез дип каршы алу татарларга да хас. Тик ул сирәгрәк кулланыла. Татарлардагы рәхмәт сүзе бик гади. Төрекләрдә катлаулырак тәшәккүрләр яки тәшәккүр эдерим. Татар телендәге хәерле иртә төрекләрдә гүнайдин. Татарлар юлга чыкканда хәерле юл дип теләкләсә, төрек телендә ул ию юлчылыклар дип яңгырый. Монда ниндидер охшашлык бар кебек. Юл сүзе ике телдә дә бер төрле. Охшаш сүзләр шактый күп, шуларның кайберләре: море, диңгез, дениз, работа, эш, иш, молоко, сөт, süt, дождь, яңгыр, ягъмур, палец, бармак, пармак, зеленый, яшел, язель, лук, суган, суган, облако, болыт, булут, снег, кар, кар, лес, урман, урман, день, көн, гөн. Төрки телләр һәм халыклар турында кызыклы мәгълүматлар. Эзләнүләр вакытында табылган иң борынгы төрки язу рун язулары. Ул безнең эрага кадәр 7-10 гасырларда кулланылган һәм славян, Скандинавия рун язуларын хәтерләтә. Рус телендәге төрки телләрдән кергән сүзләр шактый. Әлеге темага белгеч фикерен тыңлап китик. Элек-электән славян һәм төрки халыклар янәшә яшәгән. Аларны сәүдә, икътисади мөнәсәбәтләр, мәдәни аралашу берләштергән. Шуңа да рус телендә төрки телләрдән кергән сүзләр шактый күп. Әлбәттә, бу аерым чорлар белән дә бәйле. Еще в домонгольский период Монгол чорына кадәр ук якынча 11-12 гасырда рус теленә төрки телләрдән кергән сүзләр булган. Бу төрки халыклар белән хәрби бәйләнешләрнең күп булуыннан килә. Кыпчыклар, печенеклар, аварлар, хәзәрләр һәм башка кавемнәр белән. Ул вакытта урда, чатыр, ат кебек сүзләр сөйләмгә килеп керә. Икенче этап алтын урда чоры белән бәйле. Алтын урда чоры 12 гасыр азагыннан 15 гасырга кадәр дәвам итә. Ул татар-монгол дәүләте дип атала. Евразиянең күп өлеше алтын урда ханнарына буйсына. Рус князьләре дә алтын урдага бәйлектә яши. Үз төбәкләрендә җитәкчелек итү өчен алар ярлык алырга тиеш булалар. Ярлык сүзе дә төрки сүз. Ул хан тарафыннан рус князьләренә бирелгән документ. получить разрешение на княжение – это ярлыки. Ярлык – это тоже татарское заимствование. Алтын урда чорында славян телләрендә хәрби атамаларны белдергән сүзләр дә керә. Мәсәлән, атаман яки кинжал. Аннан тыш өс киемнәрен белдерүче сүзләр: сарафан, парча, фата һәм башкалар. Шулай ук ашамлыклар атамалары. Мәсәлән, өрек һәм йөзем. Следующий этап. Өченче этап Госман империясы йогынтысына бәйле. Госман империясы бүгенге Төркия җирлегендә барлыкка килгән күп милләтле дәүләт. Әлеге тарихи чорда, мәсәлән, мазут сүзе кулланылышка керә. Төрки телләрдә мазут ул калдык, чүп дигәнне аңлата. Ә рус телендә нефть эшкәрткәннән соң калдыкларны белдерә. 19 гасырда төрки телләрдән кергән сүзләр кими бара. Күбесенчә азык-төлек, җиләк-җимеш атамалары кулланыла. Мәсәлән, алыча, хөрмә, люлә-кебаб һәм башкалар. Если мы возьмем 20 век и 21 20 һәм 21 гасырларда төрки телләрдән кергән сүзләр саны шактый кими. Чөнки 20 гасырда инглиз теле экспансиясе башлана. Инглиз сүзләре күпләп рус теленә генә түгел, ә бөтен дөнья телләренә үтеп керә. все мировые языки.
Төрекләрнең чуашлар, керәшеннәр, гагаузлардан кала нигездә диннәре ислам. Тик Якутиядә бүгенге көнгә кадәр тәңречелек сакланып калган. Шунысы кызык, ничә миллион төрки халык ислам динен кабул итүгә карамастан, Коръәннең төрки телләргә тәрҗемәсе юк. Мәгънә ягыннан аңлатмалары гына тәрҗемә ителгән. Бөтен төрки халыкларны да диярлек берләштерүче бәйрәм бар. Ул да булса Нәүрүз. Бу бәйрәм безгә борынга Ираннан килгән. Идел һәм Урал буе татарлары яңа елны мартта үткәргәннәр дигән фикерләр дә бар. Тик аның нәкъ менә ничек үткәрелүе турында мәгълүматлар сакланып калмаган. Татарстанда даими үткәрелеп килүче төрки халыкларының Нәүрүз халыкара театр фестивале бар. Әлеге фестиваль вакытында төрки телләренең генә түгел, әлеге милләтләрнең мәдәнияте дә шактый охшаш булуын күзәтергә мөмкин. Урта Азия һәм Казакстан театрлары катнашындагы 1нче Нәүрүз фестивале 1989 елда Казакстан башкаласы Алма-Ата шәһәрендә уза. Әмма СССРның таркалуы һәм социаль-сәяси стройның тамырдан үзгәрүе күп еллык мәдәни элемтәләрнең өзелүенә һәм шактый гына иҗади башлангычларның туктап калуына китерә. Ел саен үткәрелергә дип карар кылынган фестиваль 5 ел дәвамында бөтенләй уздырылмый. Нәүрүз фестивале 1998 елда Россиянең иң өлкән милли коллективы Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр инициативасы һәм Татарстан Республикасы җитәкчелеге ярдәме белән яңарыш кичерә. Менә инде 20 елдан артык Казанда төрки халыкларының Нәүрүз халыкара театр фестивале кылач җая. Элегрәк фестиваль 4 елга бер мәртәбә үтсә, 2011 елдан башлап 2 елга бер мәртәбә үткәрелә. 2010 елдан җеп елларда фестиваль әлеме астында төрки халыкларының халыкара театраль берем бирү фестиваль форумы уздырыла. Сүз уңаеннан узган ел пандемия вакытында форум 6нчы мәртәбә онлайн форматта үтте. Елдан ел фестивальнең географиясе киңәя, катнашучылар саны арта. Казан театрлары сәхнәләрендә Нәүрүз фестивале кысаларында Россиянең дистәләгән төрки телле театрлары, БДБ илләре һәм дөньяның милли театрлары тарафыннан иң яхшы премьералар күрсәтелә. Алар арасында ачык һавада узучы тамашалар да, курчак театрлары спектакльләре дә, традицион һәм эксперименталь спектакльләр дә бар. Меңләгән катнашучылар һәм тамашачылар төрки телле халыкларының милли үзенчәлекләрен тыя, күп төрле театраль мәдәниятләр белән таныша. 2015 елдан башлап һәр Нәүрүз аерым бер төрки халык сәнгатенә багышлана. Нәүрүз фестивале төрки халыкларының мәдәни хәзинәсен саклау, популярлаштыру, Россия тугандаш халыкларының театраль һәм рухи бәйләнешен ныгытуда шиксез зур эш башкара. Сез туган тел тапшыруын карадыгыз. Бүгенге программада без төрки телләренең килеп чыгышы, төркемнәргә бүленеше, охшаш һәм аермалы якларын ачыкладык. Татарстанда яшәүче төрки телле халыклар, аларның тел үзенчәлекләре турында сөйләштек. Безгә якын булган төрек һәм татар телен чагыштырдык. Төрки телләр белән бәйле кызыклы мәгълүматларга күз салдык. Сезнең белән Гөлүсә Сынгатуллина иде. Киләсе очрашуларга кадәр. Юраты зашить мои алманы. Ну-ка, Чаваш челги бурчухне, тенджи путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.